авыр ел, күп югалтулар китергән ел, шиксез уйлануларга этәргән ел. 2019 елның ахыргы аенда дөньяда тарала башлаган коронавирус зәхмәте безне ел дәвамында үз тузагында тотты. Әлбәттә, ул масса күләм мәгълүмат чараларында яктыртылучы төп темага әверелде. Безнең тапшыруда аннан читтә кала алмады. Сәбәпләрен эзләдек, мәгънәсенә төшенергә тырыштык һәм битлекләрдән дә тирәнрәккә төштек. Әлбәттә, менә бундый бәләләр килгәндә без белергә тиешлебез. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Ва-ма асабакум мин мусибатин илля бима касабат айдикум" ди. Сезгә нинди генә авырулар, бәләләр килмәсен, алар сез кулыгыз белән эшләгән сәбәпле дип әйтә. Ягъни гөнаһлар сәбәпле. Шуңа күрә иң беренче мусульман кешенең бурычы ул тәүбәгә килү. Ул тәүбәгә килү, Аллаһ Тааладан үзе кылган гөнаһлары өчен тәүбә итү, Аллаһтан ялвару, тәүбәгә килү. Аннары, әгәр дә булдыра ала икән, мәсәлән, җәмгыятькә тәэсир итә ала икән, башкаларга да нәсихат кыла ала икән, җиткерү, аңлату, чөнки бәләләр тиккә генә килми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тагы бер шундый хадисе бар. Бер хадисендә әйтә: "Әгәр дә сез озаграк яшәсәгез", ди, сахабаларга әйтә, "килер ди шундый 5 әйбер ди, һәм Аллаһ сакласын сезгә килә күрмәсен" ди. Менә 5 әйберне үтәмәсәгез, 5 төрле бәлә килер ди. Менә шуның берсе, әгәр дәген җир шарында бозыклык таралса бер кавымда, ягъни фахишәлек таралса дип әйтә. Разврат русча әйткәндә, бозыклык, фахишлек, зина таралса, Аллаһ Тәгалә менә шушындый вәбалар җибәрер. Менә бөтен халыкка тарала торган вәба җибәрер. Һәм җибәрер алдагы кавымнарда булмаган авыруларны җибәрер ди. Ягъни алдагылар күрмәгән авыруларны җибәрер дип әйтә. Пандемия игълан ителгәндә, без әле сабаклар турында түгел, саклану чаралары турында гына уйлый идек. Илләрнең шикләре ябылып, үз өйләребезгә бикләнгәч, иркен дөньяның тәмен татыган адәм баласы шитлек эчендә калгандай булды. Мондый шартлар икеләтә сынады. Тик без, мөселманнар, һәм тәкъдирнең барлыгына, авыруларның да Аллаһтан булуына ышанабыз. Шул ук вакытта бар нәрсә үз кулыбызда. Игълан ителгән саклану чараларын тулысынча үтәп, мәчетләр, хәйрия оешмалары, диния нәзарәте, авыру таралу аркасында һәм аңа каршы күрелгән чаралар сәбәпле ялгызы калган, авырган һәм мохтаҗлык хәленә төшкән кешеләргә киң ярдәм оештырды. Рәхмәт ясин биксә. Сез сау булсыннар, арсызда. Алла Тәгалә нәрсә куша. Сез карагыз, кимгә тагын да авыррак, сезгә караганда тагын да авыррак. Шуңа күрә без уйладык, шундый авыр заманда безнең булган инвалидларны читтә калдырмаска, аларга ничектер булышырга. Безнең күрмәүчеләр, коляскадагы инвалидлар һәм башка күп инвалидлар, алар хәзер илләрдә утыралар бит, хәзер самоизоляция. Шуңа күрә күбесе тәмлеп ризык пешерә алмый, чөнки үзегез күрәсез, күрмәгән кеше ул теге ничек аңа авыр. Шуңа күрә без шундый килдек. Нигә аларга яхшы гына, тәмле генә шундый ризыклар, пешкән ризыклар алып бару, көн сайын алып барырга дип. Шуңа күрә шундый акция игълан иттек һәм көн сайын ашатабыз. Беренче чиратта без өлкәннәргә, ялгыз өлкәннәргә, тулы булмаган гаиләләргә, авыр бала тәрбияләүче яисә күп балалы гаиләләргә ярдәм итәбез. 31 март көнне без бу акциябызны башлап, Казанда ялгыз яшәүче 50 өлкән яшьтәге кешегә азык-төлек җыелмалары тапшырдык. Бу җыелмаларга төрле ярмалар, май, шикәр, консерва кебек нәрсәләр керде. Без әлбәттә моның белән генә чикләнмичә, алга таба аудиториябезне дә киңәйтергә һәм ярдәм күләмебезне арттыра барырга ниятлибез. Һәм шуны да әйтергә кирәк, республикабызның районнарында имам-мөхтәсипләребезнең ярдәме белән халыкка азык-төлек тапшыру һәм ризык белән тәэмин итү буенча зур эш алып барыла. Аллаһ Тәгалә бу исәптән Зәлзәлә сүрәсендәге аятлары: "Фәмән яъмәл мithqala dharratin khayran yarah" һәм кем ди тузан бөртеге кадәр булса да изгелеген кылса, аның әҗерен күрер дигән аятлар, инде шул аятлар безне сөендерә, шул аятларны без искә алабыз. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Раббыбыз
ошбу тузан бөртөй кадәр булган эшләребезне менә шул рия белән харап итмәсә иде, мактану белән бетермәсә иде дип өметләнеп калабыз. Менә сез дә, мәсәлән, әгәр дә сорамаган булсагыз, бу тузан бөртөй кадәр эшләр хакында без сөйләмәс идек тә, һәм халкыбыз да әйткән бит инде, изгелек кылсаң суга салды, халык күрмәсә халык күрер ди. Ягъни кешеләрне барлыкка китерүче Аллаһ Тәгалә Раббыбыз күрер дә. Төшерергә чыгып йөрүдән бер ара тыелып торганлыктан, тапшыруыбызның ул вакыттагы чыгарылышларында күбрәк Казандагы ярдәм турында сөйләнелде. Әмма Татарстан мөселманнары дини нәзарәтнең Закат хәйрия фонды республика территориясендә эшләүче оешма. Сәлимҗан Домнин кебек хәзрәтләр Татарстанның күп авылларында, һич югында районда берәү була. Шуңа күрә мохтаҗлар ярдәмсез калмагандыр дип ышанабыз. Бу ярдәмне кабул итүчеләр безнең аша, волонтерлар аша, фондлар аша, имамнар аша бу эштә, изге эштә катнашкан һәрбер кешегә үзләренең чиксез киң рәхмәтләрен җиткерә. Һәм мин шулай дип әйтер идем, менә бу мохтаҗ кешенең шатлыгын, аның күзеннән тамган яшь бөртекләрен күрү дөньяда теләсә нинди вирустан да көчлерәк һәм барлык киртәләрне һәм курку хисләрен юкка чыгара дип уйлыйм мин. Уртак бәла ул күп кешеләрне берләштерә. Бергә булыйк, дуслар, бердәм булыйк, сабыр булыйк. Һәм инде Раббыбыздан бу ширдән, бу афәттән тизрәк котылу сорыйк. Үзегезне саклагыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Ишеттегезме икән әле? Ярчаллының берничә имамы җыелышып авыз ачкан. Ифтарга түгел күрешергә дә тыелган өйдә утыру режимы вакытында әлеге хәбәр ишетүчене сискәндереп җибәрерлек яңгырады. Алайда Рамазан аеның иң күңелле очрашуларының берсе ифтар нибары интернет ясылыгында онлайн рәвештә узган булып чыкты. Әлеге алым Таҗвирус хуҗа булып алган җир йөзендә 2021 ел Рамазанының үзенчәлеге дә шул ук вакытта бәрәкәте дә иде. Кесә телефоннары һәм компьютерлар безне әҗир савапка, гыйбадәткә, гыйлемгә якынайтты. Bunday mümkünlikler bulgaç, ol mümkünliklerden faydalanıp dip derslerini ütkere başladık. Bizning har bir kundan bir hazratimiz ayran bir tema boyunca derslerini alib bara, xalqqa kerak bo'lgan ma'lumotni yetkara. Alhamdulillah, ol 20-25 minut ders bola. Ondan so'ng mana shu Ramazon oyi boshlangandan so'ng biz albatta endi darslarga tag'in azrak yangilik kiritdik. Alloh bo'lsa endi oqshom vaqti yetgach yoki oz ochar vaqt yetgandan so'ng endi shu darsni imom tamomlab ondan so'ng endi azon aytib o'zining oldidagi bo'lgan rizoga bilan og'iz ochib duo qilib motor etib shulay tamomlaymiz ham bu xalqqa bek shoda. Башка еллардагы сыман йөзләрчә кунак җыйган ифтарларсыз, мәчет ишенә дә сыймаган җәмәгать белән укылган таравих намазларсыз узса да, 2020 ел Рамазанында мөселманнарның үз гаиләләренә игелек кылырга мөмкинлекләре күбәйде. Мохтаҗларга ярдәм итәргә яңа юллар ачылды. Ул шуның белән истә калырды. Bir ay ötdi, ko'ngil erib ketdi. Düşüp ketdi yerga injilar. Xush Ramazon, sen ketgachdin bizdan, yuraklarga soflik kun sibar. Xush Ramazon, qabat ko'rarminmi? Oralarda umr 11 oy. Yolg'ishlar ko'p, eski g'amallar oz. Qabul etarmikan bir Xudoy? So'rovlar ko'p. Sen qonaqda shaqda
Bütün sırrın açtın kalemden, şunday jingel idi jirde yürü. Şarkışka duya eğlendim, varsa kadar gıybedetteyken. Secde kılı bəxet Rabbana, tüngü kılgın her gün tulaydı. Yıldızlarga, nurga, yaktıga, sizilmedi vakit. Gidersin de, biraz gına olsan ne ola? Cennetlerini jirde tapkan şakta, ayıra şul besine, ey dünya. Bir ay öttü, көңіл erip gitti. Düşüp gitti jirge, күз yaşın, jibermeskeydi. Ey Ramazan, ник китәсең инде, сирдәшем? Җәйге вакытны чагыштырмача тыныч уздырсак та, көзгә таба хәзрәтләрнең дә таж вирусны эләктереп авырганлыгын белдек. Хәзрәт, хәзер үзегезне ничек хис итәсез? Әлхәмдүлилләh, Аллага шөкер, бер килеш хәзер инде 95%-ка элекеге хәлемә кайттым дип әйтә алам. Әлеге зәхмәт шундый озакка сузылды ки, быел кичергәннәр былтыр булган кебек тоела инде. Ә ул безне үзгәрттеме? Әллә зарларыбыз гына арттымы? Бәлки без шөкер зикрләрендә ныгыганбыздыр. Шиксез, адәм баласы ел дәвамында кичергән халәтеннән бер нәтиҗә ясарга, сабагын алырга тиеш бит инде. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Әгәр дә Аллаһны яратсагыз ди, Аллаһны яратсагыз, яһүдләргә әйтә инде ул, Бәни Исраил кавымына, нишләп сез үләргә куркасыз ди? Сез бит Алла янына барасыз ди." Димәк, үләргә курыккан кеше ул Аллаһны яратмый. Монда үзеңне мин авырып китермен, үләрмен дип алай куркырга кирәкми. Бу курку гомумән булырга тиеш түгел кешедә. Нормаль күренеш түгел иманлы кеше өчен. Әмма коронавирус булган җиргә башны тыгып керергә кирәкми шул хаяк. Монда дөрес аңларга кирәк. Менә бер авылда булдым мин. Мәчеткә илә намазына кергән идем. Мин инде барган җирдән бер хикмәт эзләргә табырга тырышам. Әйтәм, монда килүнең сәбәбе нәрсәдә булды икән? Анда мәчеттә бер бабай. Бу бабай әйтә, сорадым инде, гаетне үткәрдегезме мәйтәм? Уразага әйтеп булмады бит инде казында, үткәрдек ди. Әмма әйтәм, ничек милициялар штрафы әйтмәдеме дип сорыйм инде. Ул әйтә, мин бардым ди, участковыйга әйттем ди. Синең хуҗаң әйтә, гаетне үткәрмәскә ди. Минем хуҗам әйтә, гаетне үткәрергә ди. Мин үткәрермен инде ди. Минем үз хуҗам ди. Монан тәвәккәллеген карагыз әле шушы авыл хәзрәтенең. Ул әйтә, Алладан куркырга кирәк, коронавирустан сакланырга кирәк ди. Айырмасы бик зур бит аның. Без коронавирустан куркабыз, сакланмыйбыз. Куркабыз Алладан курыккан кебек. Аннан сакланырга кирәк, маска киергә, кулларыңны юырга, бу безнең сөннәттә дә бар. Авырган җиргә бармаска, үзең авырсаң, таратмаска ул авыруны, бу саклану. Әмма күңелдә хәвеф булырга тиеш түгел. Хәвеф курку бер генә, бу дөньядан имансыз китү. Менә бу өчен безнең инде шушы безне борчырга тиеш. Бу авырудан сакланган вакытта бераз гына курку хисе дә булырга тиеш, чөнки чынлап та ул авыру бар, чынлап та ул авыру һәм дә күп кешеләр ул авыру сәбәпле үләләр, мәрхүм булалар, бу дөньядан китәләр дип. Ләкин авырый башладың икән, паникага бирелергә тиеш түгелсең, шунда ук табибларга мөрәҗәгать итәргә, бу беренче мәсьәлә, һәм икенчесе Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләргә. Ни өчен? Чөнки бары тик синең белән нәрсә булачак, бары тик Аллаһ Тәгалә тәкъдир иткән нәрсә генә булачак. Үзеңнең теге тәүбә кылырга күбрәк, истигъфар кылырга, Аллаһ Тәгаләгә гафу үтенергә тиешсең. Әлбәттә, госпитальдә ятканда инде сулыйсың авыррак, уйланасың күбрәк. Шуңа күрә анда әлбәттә намазлар да, дугалар да ихласлырак. Шуңа күрә инде әйтәм бит, гел дугада алар өчен, табиблар өчен, шын менә күңелдән, хәтта хәзер аларны мин дугасыз калдырмыйм. Аллаһ Тәгалә үз рәхмәтеннән ташламасын. Аллаһ Тәгалә алар әле үзләре шилләр бит әле, мискиннәр. Күпме кеше карап, хезмәт кылып әле үзләре дә шундый авырны эләктереп әле күпме яталар. Аллаһ Тәгалә үзе ярдәм итсен, шифа сәламәтлек бирсен. Шулай итеп, тапшырубызның бүгенге чыгарылышы да коронавирус турында булып чыга. Гарык булдык инде ул мәгълүматтан. Нишләмәк кирәк? Ел буе шуның белән генә яшәдек бит. Әмма исеме Таж булса да, бер дә киясе килми үзен. Тик ул шир үзе юктан барлыкка килмәгән бит. Ул да адәм баласы кебек үк мәхлук. Димәк, коронавирус Раббыбызның ихтиярында. Дин белгечләре алдарак әйткәнчә, аның безгә бирелү сәбәпләре бар. Без исә бу халәт сабагыннан төзәлүне үзебез табарга бурычлы.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhtaram gaziz kardeşlerim, mübarek olsun cuma günlerimiz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala Kur'an'da ise Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Yani bu Kur'an-ı Kerim hakikatte halklar için hidayettir dedi. Hidayet diyen söz ol hak yolunu ko'rsatuvchi kitaptır. Ve yubashshirul mu'minînellezîne ya'malûne's-sâlihat. Hamda izgi gamel kıluvchi müminler için ol şatlık dedi. Hem ve ecran kebira hem büyük ecir dedi. Yani şu ayetten bizge anlaşılgan şey Kur'an-ı Kerim ol bizge bağıt çıganağı, ol bizim için hidayet çıganağı, müminler için ol şatlık hem büyük ecir beruvchi kitaptır. Allah subhanahu ve teala Kur'an'ı türlü isimler bilen atagan. Eng meşhur isim, bütün kişi bile turgan isim, ol Kur'an ismi. Allah Teala ayta, inna jam'ahu Kur'an dedi. Hakikatte biz bu Kur'an'ı jiyabız dedi. Kur'an degan söz cemaat ko'p o'qila turgan kitap deb tarjima qilinadi. İkinci ismi olda bo'lsa el-kitabu, yani Allah Teala bu Kur'an'ı kitap deb atadı. Hem aytdi o'zining kalam sharifinde zalikel kitabu la rayba fi. Hakikatte bu kitapta yani Kur'an'da şik ham şübha yok Allah'tan indirilganini dedi. Muhtaram gaziz kardeşlerim, ni için kitap deb atalgan? Çünkü bu Kur'an'da bütün kanunlar, bütün hikmetler, tarihi vakigalar o'z içine jiygan aybirni kitap deb aytalar. Şuna göre Kur'an-ı Kerim'nin de ismi kitapgina tugul, el-kitabu deb aytalar. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şuşulay turib bizga mazkur qila. İkinci ismi olda bo'lsa el-Furqan. Allah Teala Kur'an'ni el-Furqan deb atadı. Furqan degan so'zning ma'nosi haqni batıldan ayıruvchi kitap. Haqni qaradan ayıruvchi kitap. Ham Allah Teala aytdi: "Tebarakallazi nazzala al-Furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nazira." Yani mübarek buldu bu Furqan, yani bu Kur'an kitabı. Ol Kur'an'ni Allah Teala o'zining mübarek bulgan qilina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge indirgen dedi. Hem bu Furqan yani Kur'an galemlerge lil alemine nazira, nazir bularak yani ündevşi bularak indirilgendir. Elbette Kur'an-ı Kerim'ni anlar için bizge daimi revişte anın tefsirine hem galimlerinin sözlerine müracaat ettirge gerek. Kur'an'ı anlar için fiqh ilmi de gerek. Kur'an'ı anlar için tefsir gine tugul, aqida ilmi de gerek. Hem mantık, şulay yok, Arap dili ilmi de gerek. Eğer de bu ilimlerini biz bilmesek, biz Kur'an-ı Kerim'ni anlay almayız. Kur'an'ı, şu bir Kur'an'ı anlar için ko'p fenni öğrenirge gerek cemaat. Bugünküge kadar Kur'an-ı Kerim'ni ahırına kadar düşünüp olmay. Çünkü bu ilahi kitap. Allah subhanahu ve teala bu kitabını zikir deb atadı. Hem aytdi: "İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun." Hakikatte biz bu zikirni yani Kur'an'ni indirdik. Hem kıyamet gününe kadar biz onu saklayacakız. Yani Kur'an'ni bir kimne o'zgarta olmay. Kur'an-ı Kerim'nin bir harfida bir qachonda o'zgarmayacak, kıyamet gününe kadar barashaq. Hem kıyamet gününe kadar bizden son kelgan balalar da, anaqlar da o'qiyashaq. Hem eng muhimi muhtaram jamoat, Allah Teala'nın zikr deb atadı. Niçin? وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Hakikatte biz Kur'an'ı jinglaytdik zikr için. Yani kişi onu daimi o'qirga teyish degan so'z. Kişi onun bilan amal qilirga teyish degan so'z. Isga tushiruvchi, zikr qiluvchi, Kur'an'ni o'quvchi bo'larmikan deb Allah Teala aytadi. Şulay muhtaram aziz kardeşlerim, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'ni mavg'iza deb atadı. Mavg'iza ol
xeyirli vəğaşçı degen söz. Kurkam vəğaşçını mevgiza diler. Hamda Allah Teala ayta ya eyyuhan nas. Ey kişiler, qad ja'atkum mev'izatun min rabbikum ve şifa. Yani biz sizge mevgizanı birdik dedi. Mevgiza degen söz cemaat ol vəğazlawşı Qur'an-ı Kerim kitabı degen söz. Qur'an ol bizim için vəğazgına tugul, belki көңілләребезне şifalandırışı da. Şuna göre Qur'an'ın kilesi ismi şifa dip Allah Teala atadı. Qur'an'ı şifa dip atadı. Hem aytdı: "Ve nunazzilu minel Qur'ani ma huwa şifa." Biz bu Qur'an'ı indirdik sizge şifa olarak dedi. Eğer de kişi Qur'an-ı Kerim'ni daimi ravuşta okuyken, Qur'an-ı Kerim'ni her vakitte da anın bilen ilimtede iken, nindigine avrular bolsa da, Allah Teala fizik avrularında, şolay yok ruhi avrularında davalı. Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tırmışından sahabalar Fatiha suresini okup, işkirip, davalı tırgan bulganlar avru kişilerine. Eğer de kişi daimi ravuşta Qur'an'ı okup, anın bilen gamel kılıp şuşuna inansa, ışansa, Qur'an'dan şifa buladip, o anın şifasını hiç şeksiz tabaşak. Hem Allah Teala ala ol Qur'an'ı şifadan sonra nəsə dedi? Ol rahmet dedi. Yana bir isim verdi ona. Rahmet degen isim. Ve nunazzilu minel Qur'ani ma huwa şifa. Şifadan sonra nəsə dedi? Ve rahmetul lil mu'minin. Müminler için ol rahmet bularak indirildi dedi. Hem de en meşhur isimlerinin tağın birisini aytesim kile. En-Nur. Allah Teala Qur'an'ı nur deb atadı. Hakikatte Qur'an ol yaqtılık, ol qalblerini yaqtırta, ol janlarını yaqtırta, ol aqıllarını yaqtırta. Hameyt Allah Teala "Vettabi'un nurellezî unzile ma'ah." Sen iyar şuşu nurga, yani Qur'an'a sana indirilgen. Allah Teala şuşu silegenler bilen gamel kılıp, Qur'an bilen gamel kılıp, Qur'an bilen yaşap, Allah Teala көңілләребезне nurlandırsaydı. Hem etesim kele Qur'an bilen yaşagan kişi, gün sayın bulsa da, anın bilen anı okusa da, gün sayın bir ezgine bulsa da okusa da, bir qaşanda hasret görmeyecek, bir qaşanda ağırlık görmeyecek. Hem de nindigene problemalar bulsa da, Qur'an'a zor ihtibar bergenge göre, anı uluglağına göre, Allah Teala anın derecesini көтерер. İndi Allah Teala her bir bizge de şu Qur'an bilen gamel kılırga yazsaydı. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.